Эфирда яңалыклар вакыты, сезнең белән Рәмилә Хәмидуллина, исәнсез. Әлмәт хәтер шәме бөтен Россия акциясына кушылды. Быел шәһәр һәм районда 78 ишек алды төзекләндереләчәк. Бұл яшәсен татыган. Бөтен авырлыкларын уздырган. Әлмәттә Васил Хуҗахмәтов хөрмәтенә мемориаль такта ачтылар. Бу хакта тулырак бүген сөйләрбез. Бүген хәтер һәм кайгы көне. Моннан 81 ел элек фашист Германиясы Советлар Союзына басып керә. 4 ел барган сугышта безнең ил берничә дистә миллион кешесен югалта. Бүген Әлмәттә Бөек Ватан сугышы корбаннарын һәм каһарманнарын искә алдылар. Яңгыр явуга карамастан Әлмәт хәтер шәме бөтен Россия акциясына кушылды. Күп кенә катнашучылар бу яңгырны сугышта хәлак булганнарны искә алып коелган күз яшы итеп кабул иттеләр. Акцияның максаты Бөек Ватан сугышының корбаннарын, сугыштан соң илне торгызуда көчләрен түккән каһарманнарны искә алу. Бирегә килгән һәр кеше мәңгелек ут мемориалы янында шәм кабызып урнаштыра алды. Акция барышында патриотик җырлар яңгырады. Акциядә теләгән һәрбер кеше катнаша ала. Моны төнлә яки җәмәгать урында эшләргә мәҗбүри түгел. Шәм кабызып, аны тәүлекнең теләсә кайсы вакытында тәрәзә төбенә куярга була. Ангелина Тетюхина акциядә инде 2нче ел катнаша. Ул җиңе волонтерлары өчен шәмнәр әзерләп тора. Ангелина фикеренчә, мондый чаралар яшьләр өчен бик мөһим. Они погружаются вообще в историю и чтят память наших героев. Шулай ук бу көнне 12 сәгать 15 минутта бөтен Россия буенча 1 минут тынлык узды. Бөтен ил буенча 1 минутка тормыш туктап калды. Телевидение һәм радио эфирын тапшырулар паузага куелды. Сәүдә үзәкләрендә кассалар, транспорт агымы туктатылды. Алия Байрамалова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмәдә дә мәңгелек утка чәчәкләр салып, Бөек Ватан сугышында вафат булучыларны искә алдылар. Әлеге чарада Бөгелмә муниципаль районы башлыгы Ленар Закиров та катнашты. Бөек Ватан сугышы елларында хәлак булган сугышчыларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Фашизмга каршы көрәштә хәлак булган кешеләрнең исеме мәңгелек. Җиңү яулаучыларга, партизаннарга, тыл хезмәтчәннәренә, җиңү хакында тормышларын кызганмаучыларга һәр бөгелмәле дан казана. Безнең илнең һәрбер гаиләсеннән ул сугышта катнашмый калган кеше юктыр. Минем гаиләмнән дә бик күп туганнарыбыз киткән, әтием киткән сугышка. Аларның батырлыгы, аларның фидакар көрәше аркасында без бүген менә шундый матур тормышта яшибез. Хәтер көнендә мәңгелек ут мемориалы янында депутатлар, Бердәм Россия партиясе әгъзалары, шәһәр активистлары, ветераннар, предприятие җитәкчеләре, мәктәп укучылары, студентлар җыелды. Я хотел возложить цветы на вечный огонь, чтобы наше молодое поколение не забывало о этой дате. Именно в этот день, 22 июня, началась Великая Отечественная война. Это были страшные события, и наши предки сложили головы за наше светлое будущее. Бу көнне халык туганнарын, якыннарын искә алып, аларның батырлыгы алдында баш иде. Айгөл Шәрәфиева, Зират Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Югалтулар турында сөйләшү һәр вакыт авыр һәм авыр. Әмма хәзерге буын бер кайчанда үз геройларын онытмаска тиеш. Әлмәттә Бөек Ватан сугышы корбаннарын искә алу көнендә ветеран һәм шәһәрнең мактаулы гражданины Хуҗахмәтов Васил Фатих улы хөрмәтенә мемориаль такта ачтылар. Аңа быел 95 яшь тулырга тиеш иде. Тулырак киләсе сюжетта. Это как раз яркий представитель того поколения, на чью судьбу выпало, наверное, абсолютно все. Васил Хуҗахмәтов тормышы белән Нурлат районыннан 1944 елда армиягә алына. Тын океан флотының хәрби диңгез базасында 7 ел хезмәт итә. Япониягә каршы сугыш хәрәкәтләрендә Төньяк Корея портларын азат итүдә катнаша. 1995 елда ул Мәскәүдә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 50 еллыгы уңаеннан, 2010 елда Санкт-Петербургта 65 ел тулу уңаеннан юбилей парадында катнашу хокукына ия була. 2014 елда ул Куйбышев шәһәрендә парадта катнаша.
Васил Фатыхович Әлмәт үсешенә зур өлеш керткән фидакар шәхес. Ул Әлмәтнең мактаулы гражданины. Хуҗа Ахметов истәлегенә хәтер тактасы ачылу тантанасында катнашкан мәртәбәле кунакларда бу хакта күп тапкырлар ассызыклады. Когда он стал председателем Совета ветеранов, наверное, вот здесь проявилось его качество, его опыт, его умение работать с людьми, то, что он накопил за всю жизнь. Вот 16 лет он проработал председателем Совета ветеранов здесь, в Альметьевске. И вот всегда Альметьевский совет ветеранов был практически лучшим в республике и одним из лучших в России. Васыл Хуҗа Ахметов 2018 елның гүр иясе булды. Аның нәселен 3 улы, 3 оныгы һәм 4 оныкчыгы дәвам итә. Ул яшәсен татыган. Бөтен авырлыкларын уздырган. Бик тырыш, бер кем ярдәменнән башка бик югары үргә менде. Эшне бик тырышып эшләде. Булсын дип. Халыкны бик яратты. Әбиләре, бабайларны бик яратты. Бик нык интегеп, хәерчелекте яшәүчеләргә ярдәм итәргә тырышты. Васыл Хуҗа Ахметовка быел 95 яшь тулыр иде. Аның исеме язылган мемориаль такта Әлмәт ветераннар советы бинасында урнаштырылды. Оля Байрамалова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм башка темаларга күчәбез. Татнефть үзенең белем бирү программалары аша кечкенәдән балаларда иҗатка, белемгә тартылырга, аларда фикерләү һәм үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен тәрбияләргә омтыла. Бу эш балалар бакчаларыннан башлана. Педагогларны яңадан укыту, заманча укыту уен комплекслары сатып алу һәм башка бик күп нәрсәләрне үз эшенә алган иң яхшы дөнья тәҗрибәсе кертелә. Шундыйларның берсе Татнефть һәм балачак киләчәк белән диалог программасы. Татнефть һәм балачак киләчәк белән диалог проекты кысаларында Әлмәттә танышу семинары узды. Каракүз, Бәләкәш, Ләйсән һәм Нәни куллар балалар бакчаларында республикабызның 8 муниципаль районнан килгән кунакларга берничә социаль программаларны тормышка ашыру нәтиҗәләре һәм белем бирү мөхитенең үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Очрашуда республиканың көньяк-көнчыгышындагы 22 балалар бакчасы мөдирләре һәм тәрбиячеләре Татнефть компаниясенең белем бирү тирәклегенең югары сыйфаты исемле проектының 4 еллык эш нәтиҗәсе белән танышты. Ул Әлмәттә 2017 елдан эшли. Этот проект поддерживает дошкольные. Бу проект мәктәпкәчә балаларга ярдәм итә, балалар бакчаларын, мәгариф мөхитен һәм балага юнәлтелгән процессны төзергә ярдәм итә. Бу балаларның инициативлыгы, мөстәкыйльлеге үссен өчен, алар үз ниятләрен үзләре иҗат итсен өчен булдырылган. Чтобы они были творцами своего замысла. Әлеге проект кысаларында Татнефть компаниясе берничә юнәлешкә ярдәм күрсәтә. Аларның берсе мәгариф тирәклеген трансформацияләүгә юнәлдерелгән. Ул материалларда һәм киңлектә генә түгел, ә өлкәннәр һәм балалар арасында мөнәсәбәткә каралган. Мы помогаем выстраивать педагогам такое взаимодействие с ребенком. Без педагогларга бала белән хезмәттәшлек урнаштырырга ярдәм итәбез. Балалар үзләрен шәхесләр итеп хис итәргә һәм һәр бала өчен уникаль булган территориядә үсәргә тиеш. Которые для каждого ребенка уникальны. Оештыручылар шулай ук методик тәэмин ителешкә зур игътибар бирделәр. Бакчаларда ата-аналар сайлап алырлык яңа программалар кертелде. Балалар бакчаларын җиһазлауда Татнефть зур ярдәм күрсәтте. Хәзер алар агач конструкторлар, заманча спорт комплекслары, белем бирү программалары буенча үсеш алган җиһазлар һәм кулланмалар белән тәэмин ителгән. Детские сады это используют творчески и много добавляют своего. Например, вот те самые неструктурированные материалы, из которых картон, бумага, какие-то шишки, камушки, из которого можно сделать очень много интересного для детей. Оля Байрамалова, Надежда Суленко, Динара Ахмедзянова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Безнең Ишегалды республика программасы нигезендә быел шәһәр һәм районда 78 Ишегалды төзекләндереләчәк. Проектка Чупай, Русакташы, Кузай, Түбән Мактама бистәсе мәйданчыклары да кертелгән. Алардагы эш барышы район башлыгы Тимур Нугумановның ВКонтакте шелтәрендәге туры эфирының төп темасы булды.
Гадәт буенча иң башта Тимур Догоманов узган атнаның төп темаларына тукталды. Әлмәтнең медицина хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бүген безнең сәламәтлек сагында 3665 кеше тора. Башлык аларның һәрберенә фидакар хезмәтләре өчен рәхмәт җиткерде. Калабызда шәһәрнең мәдәни мөхите проекты старт алды. Ул Татнефть компаниясе ярдәмендә гамәлгә куелды һәм тормышка ашырыла. Һәр җомга һәм шимбә 18 сәгатьтән 20 сәгатькә кадәр шәһәрнең 7 мәйданчыгында иҗат коллективлары чыгыш ясап, әлмәтләрнең кичләрен җанландырачак. Проводиться они будут в сквере Каракус, Яшлек, возле основного здания нашего «Огни», в парке здоровья на каскаде прудов, у фонтана за драмтеатром, на площади ДК Нижняя Мактама. Пожалуйста, следите за афишей и мероприятия в социальных сетях. Туры эфирның кунагы безнең ишегалды программасының әйдәп баручы архитекторы Вероника Ямилова. Ул халыктан җыелган күп санлы сорауларга җавап биреп, программаның үзенчәлекләре белән таныштырды. Белгеч төзекләндерү схемасын халык кайчан һәм ничек үзгәрешләр кертә алуын, машина кую урыннарын булдырганда нинди алымнар һәм принциплар буенча эш итүләренә аңлатма бирде. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлаштык. Һәр яңа көн сезгә яхшы яңалыкларны алып килүен теләп, мин Рамиля Хамидуллина һәм монтажер Валия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз.